Матурым, у меня проблема на работе. Матурым, без бит гаилә, алай димә. Мин һәм син юк, безнең, безнең проблема. Сөйлә, нәрсә булды? У нас будет ребенок от нашей секретарши. Алло. Алло, Юлиана, привет. Привет. Мин ярты сәгатьтән килеп җитәм. Ярты сәгатьтән? Ярар. Киенә тор. Пока. Пока. Ну, Гайдар, мин готова. Озак көттеңме? Айдар. Ой. Терем-перем-пем, урта хәлле авыл кешесенең көне. Почему-то иртәнге дүрттә торасың, киренәсең, төнлә җыелган йомышларыңны үтисең, спа процедуры, кул астына эләккән әйберне ашыйсың, тавыкларны уятасың, куяннарны сыйпыйсың, бәрәңге аласың, чүп утыйсың, помидор җыясың, сәнәккә печән эләктерәсең, чөгендер йолкыйсың, ял итеп аласың, шул арада көтү көтәсең, печән тырмалыйсың, чүп ташыйсың. Букка бассаң, акча китерә ди. Ә гөпчем алганда, авыл ул ирек, саф һава, иске кием, тузган чәч, әбиең белән бабаң. В общем, авыл ул кәеф. Это, выключи-ка мотор. Там шумно. Прибежала, в общем, пора. Когда картошку копаешь, имя, вообще никого звать не надо. Вот родственник, друзья вообще не надо. Чөнки, ну, потому что, когда их зовешь, надо их кормить, а их надо носки давать, им надо перчатка давать, имя. А потом кич белән бәлеш, еще мунча, сколько дров надо. А так, в общем, ничего не надо. Вдвоем берәү ала, ну, берет, да, картошку трактором вот так, фью, берет, а второй берет картошку руками. И все. Вообще без проблем. А так их зовешь, ой, сколько работы, вот так устаешь, как собака на помойке. Ой, ну на, ну ничего, это, 3 дня спинка поболит. Ну, что потом, когда будут приезжать, и никто тебе не скажет: «Давай картошку, мама, дай-ка мне ведро картошки», а ты скажешь: «Шиш, не копал, не брал, я брал, моя спина брал». Все, о.